ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أكبر الله أكبر الله أكبر Subhanallarыбыз, улугларыбыз, хамд сәнәләребез безне юктан бар кылып, күңелләребезгә иман нурын салучы, безләрне матур күркәм кыяфәттә яратучы, үзенең ризалыгы белән җәннәткә кертүче, үзенең ашу белән газабы белән җәһәннәмгә кертүче, бердән-бер гыйбадәткә лаек булган зат Аллаһ Субхана ва Таалагә ирешсә иде. Сөйкле Расулыбыз, Акрамабыз, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга салаватларыбыз, сәламнәребез ирешеп, инде безгә аның артыннан ияреп, аның уммәтеннән булып, аның шафаатына юлчылар насыйп итсәң иде. Бүген җомга көн, улуг көн. Инде Аллаһ Тәала бу көннәребезне мөбарәк кылып, атлаган адымнарыбыз саен мәчетләребезгә килеп, Аллаһ Тәала йортында гыйбадәтләгән кылганыбыз саен Аллаһ Тәала гөнаһларыбызны кичереп, әҗр җавапларын ирештереп, инде тагын да улуг дәрәҗәгә ирешеп, тагын да улуграк, хәмәтлерәк сәнәле эшләргә ирешеп, инде даимчылык кылып шушы изге гамәлләрдә үзенең ризалыгына бу дөньяда киләсе дөньяда ирешергә насыйп итсә иде. Инде бөтен кеше дә ишеткән, бөтен кеше дә белгән bir шундый вакыйга белән үзегезне искә төшереп таныштырасып китәм. Бер вакытны әтисе белән баласы ишек белән базарга барганда әтисе һәм баласы ишәкне кулга тотып базарга баралар. Бер кеше күреп әйтә монарга: "Нинди сез кызык кешеләр? Ишәкне сез нәрсә өчен алдыгыз, әгәр дә сез икегез дә җәяү барсагыз?" диде. Инде шулай дигәчтән соң бу әтиле улы дөрес әйтә бу дип ишәккә утырдылар. Хәзер беразрак баргачтан соң икенче кеше әйтә: "Сез нинди кешеләр? Нигә мискин хайванны жәлләмисез? Икәүләп шушы бер кечкенә ишәккә утыргансыз?" дип әйтте. Инде әйтте, бу кеше дөрес әйтте һәм үзенең улын утыртып үзе төште. Тагын беразрак баргачтан соң инде тагын берәү кычкыра: "Нинди бу? Ятсыз малай. Инде улы яшендә булган атасын җәяү йөртеп, үзе ишәктә бара." Дигәчтән соң инде бу дөрес кеше әйтте. Инде малайны төшереп, хәзер малай җирдә тотып атасын утырта. Инде хәзер әзрәк барганнан соң икенче берәү әйтә: "Кара бу, ятсыз атаны, кичкенә баланы җәяүләп йөртеп, үзе ишәктә бара." дип. Соңыннан соң атасы әйтә: "Гомумән кешеләр артыннан, кешеләр сүзеннән ияреп бер нинди дә мәгънә юк. Берсенә дә беркайчан да риза булып булмый." Бу кызык риваят, әмма ләкин бу безнең тормышыбыздан туп-туры йөрәккә үтеп, менә безнең дөньялыкның ачып бирүче әйбер. Без ияләшкәнбез кешенең сүзенә, яшәп карап, кешенең сүзенә карап, кеше нәрсә әйтер дип яшәп өйрәнергә. Һәм шуның белән яши без онытылабыз да. Кеше сүзен иярә, кешегә беркайчан да риза булмыйча, беркайчан да үзебезне тынычлыкта таба алмыйбыз. Инде хәтергездә әйткәнемчә, шундый сорау да биргәнем Рамазан айында. Нишләпсен мин үзем генә булганда подтягиваться, ягъни турникта 5 тапкыр гына ясый алам. Ә кешедән калганда, кеше белән ясаганда 8 тапкыр. 20%-ка көч арта. Ягъни безнең кешегә булган мөнәсәбәтебез хәтта мәшушы тән, мускуллар, микроорганизмнар дәрәҗәсендә дә безгә тәэсир итә. Тәэсирсез калмый. Безгә кешенең
Каравымы, каравы түгелме? Ягъни булуы булмау шуның хәтле зур безнең өчен аерма. Хәтта ул кеше минем яндамы, минем янда түгелме? Минем тәнем һаман шул. Минем теләгем һаман шул. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani Kerim'də də bizlərə şunday qızıq örnək göstərə, әйтә, сөйли. Siz нәрсә әйтерсез шул кеше турында, шул кул турында, что вы скажете по поводу этого раба? Кайсы кулның ике хуҗасы булса? Что вы скажете по поводу этого раба, если у него будет два господина? Нәрсә әйтербез без аның турында Аллаһ Тәала? Ягъни әгәр дә Құллық заманы болса, крепостное право болса, һәм бір құлның ике хуҗасы болса, бірсе әйтә, алып чык атны далага ди. Икенчесе әйтә, атны җик әйдә ди, эшлибез ди. Хәзер бу атны җигеп эшләсә дә монарга ләгә. Моның белән риза түгел. Атны чыгарып далага җибәрсә дә, моның белән хуҗасы риза түгел. Ягъни моның ике хуҗа булуы моны үпкәнгә тарта. Ничек кенә бу эшләсен, аның белән барыбер риза булмыйлар. Менә Аллаһ Субханаһу ва Тааля безләргә бу үрнәкне күрсәтә ни өчен? Ширк мәсьәләсе буенча. Ягъни бу кеше икенче кешенең дә ризалыгын эзли, өченче кешенең дә ризалыгын эзли, дүртенче кешенең дә ризалыгын эзли һәм берсе дә беркайчан риза түгел. Тормышың үтәчәк шулай. Әйтмешләй, как белка в колесе. Жүгерәчәксең берсенең арасы белән икенчесе арасында. Берсе белән мөнәсәбәтне яхшыртып, икенчесе белән üzülеп, икенчесе белән яхшыртып, тегесе белән яңадан üzülеп. Кеше эшкә бара, эштә, ни өчен эштә менә кайсы җирләрдә 5-4 начальник булган җирдә гел бардак дип әйтәләр. Чөнки бу кеше икенче бер начальник беренче әйтә, икенче әйтә, өченче әйтә. Һәм бер кашанда һәм эшче дә шушы эшләмәгә лучше анарга эшләмәскә, лучше бер нәрсә дә эшләмәскә. Әгәр дә эшләсәң, әрләүчеләр күбрәк була. Менә шуның кебек тә тормышыбызда да нәкъ шулай. Өйдәме без телибез, хатыныбыз белән әниебез арасында мөнәсәбәтне яхшырта, әниебез белән кайнанабыз мөнәсәбәтләрен яхшыртырга, балаларыбыз мөнәсәбәтен яхшыртырга, без бөтенесенең араларын яхшыртмакчы булабыз. Әмма дә ләкин әгәр дә без Аллаһ Тәалә белән үзебез арасында мөнәсәбәтне яхшыртмасак, калган мөнәсәбәтләр безнең белән һәр вакытта начар уен уйнаячак. Әгәр дә безнең Аллаһ Тәалә белән безнең арабызда мөнәсәбәтләр нык булмаса, әгәр дә без Аллаһ Тәаләне Аллаһ дип кабул итеп, аның сүзен эшләмәсәк, һәм дә тыйылганнардан тыйылмасак, кем белән генә, нинди генә мөнәсәбәт, башка бөтен Аллаһ Тәалә ясаган мәхлуклар белән, созданиялар белән мөнәсәбәтне ничек кенә яхшыртырга теләмәсәк, Аллаһ Тәалә яхшыртмаячак. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзенең бер кутси хадисләрендә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Әгәр дә Адәм баласы Аллаһ ризалыгын калдырып, кеше ризалыгын эзләсә, Аллаһ Тәалә аңа үзенең ачуын һәм теге кешеләрнең дә ачуын төшерер" диде. Алар да аның белән риза булмас, Аллаһ Тәалә дә аның белән риза булмас. Әгәр дә Адәм баласы кешеләр ризалыгын калдырып, Аллаһ ризалыгын эзләсә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля аның белән риза булыр һәм башка кешеләрне дә аның белән риза ясар дигән. Шулай Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям үзләренең бер мүбарәк хадисендә әйтте: Аллаһ Субханаһу ва Тааля шул кешене яратыр. Әгәр дә ул кушкан әйберләрне, әгәр дә ул, ягъни фарызлары белән, нәфилләре белән даимчылык кылынса, Аллаһ Субханаһу ва Тааля бу кешене яратыр. Әгәр дә Аллаһ Субханаһу ва Тааля аны яратса, ул аның күрә торган күзе һәм ишетә торган колагы булыр. Әгәр дә бу кеше Аллаһ ризалыгын эзләп, кеше ризалыгын калдырса, Аллаһ Субханаһу ва Тааля аны зур дәрәҗәгә ирештерер. Әгәр дә ул
Аллаһ Тәаләнең ризалыгын, әгәр дә ул ярдәм сораса, Аллаһ Тәалә анарга ярдәмен бирер. Әгәр дә Аллаһ Тәалә кул күтәреп, әгәр дә ул Аллаһ Тәаләгә кул күтәреп нигъмәтләр сораса, Аллаһ Тәалә ул дуага җавап бирер диде. Ягъни шуның хәтле зур тормышыбызда урын алып тора, әгәр дә без Аллаһ Тәаләнең ризалыгын эзләп кешеләр ризалыгын калдыру. Ягъни бу әйтелми бөтенләй кешеләр турында уйламау турында. Ягъни үзеңнең тормышың үзең генә һәм Аллаһ арасында, ягъни шундый изгой булып яшәү турында. Бу әйтелә шул ишракларда, кайчан син Аллаһ Тәаләнең, ягъни Аллаһ Тәалә куйган шикләрдән чыгасың, ниндидер кешенең ризалыгын эзләп. Бер кичкенә генә пример, үрнәк. Һаман да шул бер сакал дигән. Нигә сакал үстермисең дип сорасаң, нәрсә ди? Кайткаш хатын миңа нишәтә? Хатын нәрсә әйтә? Ягъни менә бу үрнәк. Нәрсәгә үрнәк? Хатыныңның ризалыгы Аллаһ Тәаләнең ризалыгыннан өстен. Әгәр дә шушы сакалыңны калдырасың икән хатының риза булсын дип, Аллаһ Тәаләнең ризалыгы турында сорамыйча. Димәк, Аллаһ Тәалә нәрсә эшләй? Аллаһ Тәалә синең белән риза түгел. Хатының да синең белән риза булмаячак. Хит син шунда деген шикәйтем шибен тайла торган әйбереңне битеңне ясап куйсаң да. Булмаячак хатының синең белән риза. Аллаһ Тәалә бирмәячәк. Бер кардәш сөйләдем дә бугай. Шулай тоже яшәде. Мен сакал үстермим, сакал үстер диясең. Юк, хатын булай әйтә, нитә, әле мин яшь тегеләй булай дип инде шулай. Шут итеп көлеп, нитеп. Бер мәлне бу үстерә башлады, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәалә йөрәгенә салды, үстерә башлады. Хәзер үстерде, зур сакал берсендә ди, хатын белән ди шулай ди, жатабыз ди. Хатын борылды да әйтте ди. Оказывается, я раньше с подругой спала, а теперь с настоящим львом дип әйтә ди. Сакал белән ди. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле турма, хөрмәтле кардәшләрем, Аллаһ ризалыгын өстен куеп, кеше ризалыгыннан, булсымы ул эш, булсымы ул дөнья, булсымы каядыр икенче, булсымы начальник, әгәр дә ул Аллаһ ризалыгыннан, әгәр дә ул Аллаһ куйган шикләрдән чыгара икән, Аллаһ Тәалә риза булмый. Миллионлаган акча эшләсәң дә эшеңдә, әгәр дә ул шиктән чыгасың икән, ул бәрәкәт китермей. Әгәр дә син онытасың икән Аллаһ Тәаләнең куйган шикләрен һәм эзлисең икән мөнәсәбәтне яхшыртырга. Ягъни менә әйтәм, менә шушы мине ул менә бу актыкка мәхәббәтендә безнең иншалла Курбан бәйрәме килеп җитә. Курбан бәйрәмендә мәчетебездә сарыклар була. Башка былтырларны шундыйрак әйбер булды. Сарык сатучылар әзрәк бәяне арттыра башладылар. Ягъни обидка барган сайын сарыкның бәясе арта башлады нигәдер. Хәзер арткан сайын кешеләр тигән шикәйтен безнең татар халкы простой инде ул. Теге Курбан дигәчтән соң әйтәләр бит, Курбан белән сатулашмыйлар дип. Не торгуется, теге ни дип инде. Сатулашмыйлар ди Курбан итне сарыгы белән. Шулай дип әйтәләр дә интегеләр әйтәләр. Безнең татар халкы простой сатулашмый. Ләкин белергә кирәк, әле Курбан синең Курбанга булыр саналыр өчен, син аны үзеңнең мөлкәтеңә кергә тиешсең. Син сатып алырга тиешсең. Син сатып алганнан соң ул Курбанга әйләнә. Аңа хәтле аның сарык үстерү ниләр әдәпләре бар, Курбан сарык үстерү әдәпләре. Әмма дә ләкин ул сатучының эше. Синең эшең ул менә сиңа кирде Курбан сарыгы, менә шуннан соң ул Курбан сарыгы булып санала. Син шаларга тиешсең аны. Ләкин аңа хәтле ул бары тик сарык. Шуңа күрә сатулашу эше ул эшләрдә дөрес, ярый. Чөнки сатулашмасак, менә бәя шулай арта. Мин инде ничек дип әйтим инде, ул кешене дә бит инде шакырып китертәм, чтобы монда халыкка сарык килсен дисен өчен. Ул кешене дә бит инде теге по просьбе дигән кебек монда сарыклар алып китәм. Хәзер ике упкын арасында халыкка да кыйбатлана, тегендә дә шакыртырга. Ике упкын арасында мин. Но ахырга таба түзәлмәдем, кешеләргә әйтә башладым, барыгыз сатулашыгыз. И бара сатучылар 4-шәр, 5-шәр меңгә сатулашып киләләр иде. Монда да ул бездә генә түгел, ул бөтен җирдә дә шулай. Менә карагыз аны. Мин просто сезгә ачык сөйлим. Үзебезнең халык, үзебезнең мәхәллә. Шуңа күрә без килештек быел килограмм белән. Онсы бик тоже начар инде, тоже тегенче дип әйтим, кешеләргә бик ошап бетми, качан син сарык итен дип инде сатасың, ит бәясе белән дип инде килограммы 300 сумнан мәшһүр дип инде. Но нишәтәсең?
Әрләшкәнче, неткәнче, лучше менә шулай төгәл булсын. 1 килограмм живой сарык, бір суарык, 1 килограмм 300 сумнан менә монда бездә булачак, ни белән. Менә шушы әйбер булмасын өчен без быел үзебез бөтен ине монитор итеп чыктык. Волгоградта күпмегә килә, нидән килә, Дагестандан килә, нидән килә, ничә сум, каян ничә сум, ничек тегеләй булай. Бөтенесен белештек, нитештек. Теге менә шушында белешкәндә, неткәндә шундый случай булды. Берсе әйтә, менә ди кредит алдым ди. Хәзер мин сезгә булай бирсәм ди, безнең акча юк, анда миллион акча кирәк, чтобы ничә 80 сарыкнап килергә, 70 сарыкнап килергә. Безнең акча юк, без патериализация сорыйбыз, чтобы менә моннан күпме сарык алдык. Теге халык күпме алдык, калганын бирәбез дип әйтәбез инде. Менә шунда әйтә, без сезгә ничектер, безгә миңа ди 30 көнне ди минем актыкка срок ди. Мин ди кредитка алдым ди ул сарыкны ди. Ягъни менә шушы кредит, ягъни кредитка алып имештер ди ул мусульманнарга ярдәм итә, безгә ярдәм итә. Имеш без мохтаҗбыз менә шушы аның гынахыга батып, менә ул безгә сарык алып килергә. Ягъни аның сүзе шундай инде, дөреслектә инде бу бар тик баю гына, бу тик баюклык гына эзләү. Шуңа күрә дә хөрмәтле җәмәгать, әгәр дә без Аллаһ ризалыгын эзләсәк, Аллаһ ризалыгын һәм халык менә шушы гынахларга кирмичә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирә. Бу дөньяда, киләсе дөньяда да. Бары тик нәфсеңне генә буйсындырырга кирәк. Шулай итеп, инде әйткәнемчә, безнең иншаллаһ сарыклар булачак. Инде без сарыкларны акчаны алдан алып эшләмибез. Чөнки алынсын җаваплылыгы зур. Без нишлибез? Шират ясыйбыз. Мисал өчен сездән килделәр, әйттегез, менә шул хәтле сарыкка, шул хәтле акчага безгә кирәк. Без әйтәбез, менә шундай сарык бар. Хамдулилла, анда вакытын билгилибез. Анда беренче группа килә, мәсәлән, иртәнге сәгать 4-тән башлыйбыз, сәгать 6-га хәтле, анда 2 сәгать 6-дан аннан 8-гә икенче группа килә. Без шушы запислар белән язылганнан соң ширатта басып тормасын өчен менә монда шират билгеләшәкбез. Шушы шират белән иншаллаһ тәгалә кисү булачак инде. Инде Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләребезне кабул кылсын, бәрәкәтле кылсын, хәерле кылсын. Сүзләребез үтеп инде иншаллаһ Тәгалә гамәлләргә ашырган. Аллаһу акбар. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذو الجلال والإكرام يا غفور الرحيم. Baş maqtaz rahmetleri, şükürler olsun ya Rabbim. Zikri Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salatlar, selamlar birleştireyim. Kılgan günahlarımızı, yanlışlıklarımızı, hatalarımızı ya Rabbim kecirsen ya. Tövbelerimizni kabul eylep, tövbelerimizden sık günahlara kirip etmez nasip etsen ya. Günden gün izgilikle, günden hayırlıkla amtılıp, Kur'an-ı Kerim bilen ya Rabbim yaşa, Kur'an'ı kuşlardan bul, Kur'an'ı yaklaşlardan bulup, bağlarımıza iletişlerden bulup, Kur'an'ı ya Rabbim muazzallam, Peygamber kılıçlardan varasık etsen ya. Sevgili Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünneti ve yaşayışlardan bulup, anın ümmetinden bulup, anın şefaatine şuransık etsen ya. Ya Rabbim şu gıybetlerden hasil olan acır savaplarını sevgili Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem savaplarımızın, selamlarımızın eriştirsen ya. Kılan günahlarımızdan ya Rabbim muazzallam, İndi ya Rabbi muazzallam keçirip, indi kılan izliklerimizni qavullardan qılıp, ya Rabbim indi ümmetimizge hayırlı ya Rabbi muazzallam edemlerden bu nasip etsen iyi. Fayda ketirirlik ya Rabbim edemlerden bizi etsen iyi. Ailelerimizge, bağlılarımızga tawfiq, hidayet, iman, istiğal direp, ülfet, muhabbet indi sen iyi. Ya Rabbim hayırlı terbiyelerini nasip elep indi ya Rabbim bizning yaxşı yaklarımızdan ko'rib, bizning jünsiz yaklarımızdan ko'rsatmasan iydi. Ya Rabbim indi hamma bizga Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem işin davamçılarından bulup, indi ya Rabbim ahirine ilk kişilerden bulup, kamil revişte ütüşlerine bulur nasip etsen iydi. Dünyalarımızın, turmuşlarımızın zayıva ütkermişe, hayırlı ilimler bilen, hayırlı ameller bilen ya Rabbim turmuşlarımızı nasip etsen iydi.
Kimler bozuklukta, ağırlıkta, hasrette, kimler ya Rabbi Azam şifa tabi almayı, kimler ya Rabbi Azam iman yolunu tabi almayı. Ya Rabbim indi merhametliğini koşetsen iyi. Ya Rabbim indi rahmetliğini ve hammetliğini eriştirsen iyi. Ya Rabbim indi Bilesi ya Rabbi Azam bayramlarımızı ezirlenip, dürüst yapılan bayramlarımızı ütkərgə nasip etsen iyi. Cennet ehlilerine ve cennet-ü firdevsler arasında sikip Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özünün uluq rahmetin, özünün huzurlarına aqsulara nasip etsen iyiydi. Ya Rabbim bizim sözlerimiz zayıf, ama kulunları sen anıtla indi bizim turmuşlarımızın özün tızık olsan iyiydi. Allahümme inni avdike min azabil qabri ve azabil cehennem ve min fitnetil mahya vel memavut ve min şer fitnetil mesih deccal.